Хәерле сәгатьтә, хөрмәтле телевизор караучылар! Шушы көннәрдә матур гомер бәйрәмнәрен билгеләүчеләрне тәбрикләп, сезнең хатлардан төзелеп эшләнгән, чын күңелдән музыкаль котлаулар программасын башлыйбыз. Экраннар янына якынрак хөрмәтле юбилярыбыз Ришат Мөнәвир улы Галиевны чакырабыз. Җаваплылыгы чикләнгән Сөт һәм Эра җәмгыяте җитәкчесе Ришат Мөнәвир улы Галиевны гомеренең матур мизгеле, 55 яше белән ихлас күңелдән котлыйбыз. Хөрмәтле Ришат Мунавирович! Сез күп еллар җитәкче вазыйфаларын башкарып, эшегездә зур уңышлар казандыгыз. Гади гаиләдә туып үсүегезгә карамастан, төпле характерлы, ныкышмалы, тырыш, максатка омтылучан булуыгыз аркасында күп уңышлар яуладыгыз. Ал-ял белми, көнне төнгә ялгап, бар тырышлыгыгызны, көчегезне эшкә салып эшләвегез нәтиҗәсендә, бик күп санлы Мактау, Почет грамоталарына, Башкортостанның атказанган авыл хуҗалыгы хезмәткәре дигән исеменә лаек булдыгыз. Бүгенге көндә сез районда иң зурлардан саналган җәмгыятьне җитәклисез. Җәмгыять район халкын, күрше тирә-якларны сөт, икмәк һәм бик күп төрле тәмле ризыклар белән тәэмин итә. Шуның өчен дә бүгенге көндә предприятие гөрләп эшли, аягында нык басып тора. Коллективны җитәкләргә күп көч саласыз. Һәр кешенең йөзен ачып, мәнфәгатен кайгыртып, яңа җиңүләргә рухландырып яшисез. Сез яхшы җитәкче генә түгел, гаиләгез өчен өзелеп торган, изге җанлы, күпләргә яхшы дус, ярдәмче һәм терәк булган гаилә башлыгы да. Тормыш иптәшегез Гөлчәчәк Касыйм кызы белән өч кыз тәрбияләп үстердегез. Сезнең тормыш юлыгыз соклану уята һәм башкаларга үрнәк булып тора. Табигый эш сөярлегегез һәм максатка омтылучанлыгыз сезгә зур уңышларга ирешергә ярдәм итә. Без сездә профессионализм, кешелеклелек, мәрхәмәтлелек, таләпчәнлек һәм тәртиплелек сыйфатларыгызны хөрмәт итәбез. Киләчәктә сезгә сәламәтлек, озын гомер, күңел тынычлыгы, гаилә иминлеге, балалар бәхете, эшегездә зур уңышларга ирешүегезне телибез. Кыя тауның очларына менеп, Оя кора бары бөркетләр. Ил күтәрер йөкне иңдә йөртә Сезнең кебек тырыш егетләр. Эш күрсәткән ирне ил хөрмәтли, Арта бара кадер-хөрмәте. Гомер китабының һәр битенә Бизәк сала куйган хезмәте. Үлчәнмәгән сездә рухи ныклык, Ташып тора җанда егәрлек, Бирсен Аллаһ сезгә ныклы саулык, Гомер тауларына менәрлек. Сезгә зур хөрмәт, изге теләкләр белән Сөт һәм Эра җәмгыяте коллективы. Хөрмәтле Ришат Мунавирович, 55 яшьлек матур гомер бәйрәмегез котлы булсын дип дәшәбез сезгә без дә. Фидакарь хезмәтегез сезгә тагын да мул җимешләр, яңа казанышлар алып килсен. Хезмәттәшләрегез белән бердәм булып, уртак максатларга ирешеп, уңышлы эшләргә, матур яшәргә язсын. Җырыбыз сезнең хөрмәткә яңгырый. Килгәнбез икән дөньяга түгелдер бит ул юкка. Ашыгабыз, тырышабыз, керердәй булып утка. Исән чакта аяк куллар дөнья дип йөгерәбез. Җырларга да, эшләргә дә барына өлгерәбез. Исән чакта аяк куллар дөнья дип йөгерәбез. Җырларга да, эшләргә дә барына өлгерәбез. Тормыш йөгене тартулары була кайчак бик авыр. Морадына җитешәдер, тик булганнары сабыр. Исән чакта аяк куллар дөнья дип йөгерәбез. Җырларга да, эшләргә дә барына өлгерәбез. Башын имә бер кайчан да, уйлаганнар уң булсын. Корган ояларыбызга ак бәхет килеп тулсын. Исән чакта аяк куллар дөнья дип йөгерәбез. Җырларга да, эшләргә дә барына өлгерәбез. Исән чакта аяк куллар дөнья дип йөгерәбез. Җырларга да, эшләргә дә барына өлгерәбез. Исән чакта аяк куллар дөнья дип йөгерәбез. Җырларга да, эшләргә дә барына өлгерәбез. Исән чакта аяк куллар дөнья дип йөгерәбез. Җырларга да, эшләргә дә барына өлгерәбез. Җырларга да, эшләргә дә барына өлгерәбез. Җырларга да, эшләргә дә барына өлгерәбез.